11 июньдә Азнакай Сабантуй мәйданында татар халкының милли бәйрәме Сабантуй уздырыла. Шул уңайдан барлык шәһәр кунакларын һәм район халкын бәйрәм белән котлыйбыз һәм бу көнне узачак милли бәйрәм программасы белән таныштырабыз. 12 июнь Россия көне. Хөрмәтле райондашларны гомум дәүләт бәйрәме белән Азнакай муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин котлый. Райондагы яңарышларга күңел сөенә. Атна башында Россия Федерация Дәүләт Думасы депутаты Азат Ягафаров туган ягы Азнакайга эшлекле визит ясады. Зәңгәр мәчеттә төзү эшләре бара. Яңартылган мәчет һичшиксез Азнакайыбызның күркәм бизәгенә әйләнер. Әмма бөтен уңайлыкларын булдырып, мәчет сафка басын өчен халыкның тагын да зур тырышлыгы кирәк. Шуңа күрә мәчет төзелешенә дин, милләт язмышына битараф булмаган барлык кешене дә әлеге изге эшкә газета битләрендә кушылырга чакырабыз. Исерек шофер юл бәләсе. Узган атнада юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча комиссияның чираттагы утырышында юллардагы вәзгыять төп сорауларның берсе булды. Азнакайның үзәге булган Ленин урамында чәчәкләргә кем соң кул суза? Маяк кунакханәсендә өлкәннәребез белән хәзерге буынны берләштереп торучы иҗтимагый оешма рәисе Миргасим Каримов турында сүз барачак. Казанның борынгы урыннары буенча сәяхәт итү Татарстан тарихы белән якынрак танышу өчен менә дигән мөмкинлек. Бу атнада безгә дә шундый мөмкинлек бирелде дип 4-нче лицей укучысы, яшь журналистыбыз Элиза Самиева сөйли. Бар сәләтен күңелен балаларга бирә дип әти, әни, әби бабайлар Йолдызчык балалар бакчасындагы тәрбиячеләр турында сөйләп, балалар оныкларны җитәкләп беренче тапкыр бирегә аяк баскан көннәрен хәтерләрендә яңарталар. Тәрбия темасына кагылышлы. Комиссия рәисе Дамир Гыйләҗев җитәкчелегендәге балик булмаганнар эше буенча комиссия утырышларының даими узып торуы хакында шулай ук маяк битләреннән укып белә аласыз. Шулай ук аш су рубрикасында сезонлы яшелчәләрдән тиз һәм тәмле рецептлар, атна телепрограммасы, кызыклы сканворд, кайнар котлаулар, көн сынамышлары, киңәшләр, файдалы реклама, буларның барысы белән дә маякның яңа гына чыккан саныннан гына укып белеп була. Кадерле райондашлар, 5 июньнән 15 июньгә кадәр барлык почта бүлекләрендә маякка 2023 елның 2нче яртыйлыгына ташламалы шартларда язылу бара. Ташламалы язылу мөмкинлегеннән файдаланып калыгыз, башка мондый мөмкинлек булмаячак.